Hürmetli tabakasılar, kilgen kulaklar. Hayırlı kez muhterem kardeşler, yır mol heyusiler. Buna 4-nji tapkır rayonumuzda Reseydin at kazangan Башкортостандың халық артисі Зәки Ғиззатұлы Мәхмұтов призына ерсылар бәйге ұлғарла. Бәйге башқұрт халық ерларын тергелеу, яңы талант тарасу, һәм һирәк башқарыла тұрған башқұрт ерларын халыққа еткеру мақсатында ұлғарыла. Быйылғы елгі бәйгеле 80-ден артық башқарусы қатнашты. Hem bugün biz uşu beyginin yumgaqlı konsertına yığılganbız. Şunuhu şatlıkla. Uşu beygile özümüzün Gafuri rayonundan katnaşkan yırsılar koyuk. Bizden Kurşu rayondırdan. Aurgazı, İşimbay, Arhangel, Kırmızkalı, İstertamak rayonlarından da yırsılar katnaşa. Nominatsiyalarda yengüslerdi kutlap bulekti tapşırıyorsun. Rayon hükümiyeti başlığının urunbasarı Gülnur Barıqıdı Sefergulvanı sahne türüne sakırabız. Иң яш башкаруучу номинациясында жеңүүчү Сайгафарова Селена. Селена хебин ихтибарыгызга эшейме ярдам итем деген йырын бүлек ите. Иң улы яштагы башкаруучу номинациясында жеңүүчү Жданова Сажиде, Ишимбай району. Халық йыры Былбылым. Yeah.
Yaşayemin yerde Sinen belen berge Sine vitaminin sürmez kuzena uğram Elesin sine koyada Bal bal basayra Elemene yava balam Elesin sine koyada Bal bal basayra Elemene yava balam Сәхнә түрендә Өмет номинацияһында еңүселәрне сакрабыз. Каршалыгыз Сираев Марсель, Гафури районы, Султанов Рамил, Гафури районы, Нугманова Гульфия, Архангель районы, Өметбаева Айзирәк, Архангель районы, Байбулдина Нәркәс, Гафури районы, Әбделгужина Назира, Гафури районы. Бұл бәйгене үзенчәлекле башкару осталыгы номинациясында еңүче Закир ага Ишмуртны сакрабыз. Сәйит баба. Рәхмәт. Картая мәне йөрәкнең вадар хәрланмала. Үтте яшьлек юләрлек тибе яраданмала. Һәм шулай ук бұл бәйгене тамашасы һөю номинациясында еңүче Наил Хызыровты сәхнәгә сакрабыз. Гафури районы Сәрия Вәлиеваны. Ишимбай районы Сәрия Вәлиева. Композитор ерін ұлтта башқарушысы номинациясында еңүче Сәғид Зулина Земфира. Her yılda bәйгеләр без ерлектәге йөрде оста башкаручы номинациясын билдәләп үтәбез. Бұл номинацияда еңүче Хакимова Гөлдәр, Гафури районы. Бәйгенең шартлары буенча катнашучылар 3 төркемгә бүленде. Улар 16 яшькә тиклем, 16-нан 30-га тиклем һәм 30 яшьтән югарылар билгеләнде. 16 яшькә тиклем башкаручылар арасында еңүчеләрне бүләкләү өчен сәхнәгә жюри агзаһы Әнвәр Әскәт улы Газизовты сакрабыз. 16 яшькә тиклем башкаручылар арасында 3нче дәрәҗә дипломы менән Үлмәтбаев Илнур бүләкләнә. Гафури районы.
арасында беренче дәрәҗә дипломы менән Таипов Азамат бүләкләнә. Гафури районы. Яшкә тиклем башкаручылар арасында еңүчеләрне билдәләү өчен сәхнәгә жюри әгъзаһы Фәнил Мәгафур улы Киньягуловны чакырабыз. Уналтынан 30 яшькә тиклем башкаручылар арасында 3нче дәрәҗә дипломы менән Галин Фәнзил бүләкләнә. Гафури районы. Фәнзилгә бүләкте Өфиләге Табын якташлар оешмаһы вәкиле Шәүрә Гилманова Габбасова тапшыра. Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле якташларым, мин инде олы, зур, дәрәҗәле оешма исеменнән күтәрелгәс, бер-ике һүз әйтмәй булдыра алмыйм. Бөтен делегация сакына килеп битмәде. Шуның өчен мин улар урынына үзебезнең оешма исеменнән бер-ике һүз әйтмәкчемен. Хөрмәтле Хат Хызырович, хөрмәтле якташларым, хөрмәтле мәдәният хезмәткәрләре, Бына Зәки агай исән сакта ундай дәрәҗәле, һәләтле кеше менән бергә аралашып, уның эргәһендә йылынып, куанып, уртак байрамдар үткәрү ул бер бәйгене дәвам итүегез өчен якташларыгыз исеменнән зур рәхмәт кабул итегез һәм бездән бәләкәй генә бүләк катнашучыларның берегенә. Üçüncü dərəcə diplom menən Linara Salihova бүләкләнә. Arxangel rayonu. Икенче дәрәҗә дипломы менән Айгөл Кунакбаева бүләкләнә. Шулай ук Архангел районы. Birinci dərəcə diplom menən Авырғазы районынан Фәнәғәт Юл Мөхәммәтов бүләкләнә. Мәңгеле бәркет районының Ишак буйының башкортларының фольклор йыры узган гомерләрем дип атала. Be
Рахмат. Афарин. Oh
Зәки Махмутов исеменә башкорт йырын башкаручылар бәйгеһенең дипломанттарын бүләкләп китү өчен сәхнә түренә Гафури районы башкортлары кырылтайы рәисе Галинур Зиннур улы Калмырдинды сакырабыз. Зәки Махмутов исеменә башкорт йырын башкаручылар бәйгеһенең дипломы менән Юлай Юсупов бүләкләнә. Гафури районы. İkinci Резида Мөхәммәтьянова, Гафури районы. Рәйлә Сабитова, Гафури районы. Шаяхматова Минисур, Гафури районы. Хайырлы кеш, хөрмәтле тугандар. Без күптән күнегеп киткән матур сарага йыелганбыз. Уның турында әле лә терек Зәки агай елмаеп тора. Һәм ул ысык күңелдән мөгаен ошында утырган якташларына уны зурлаган өчен, уның уга ихтирамды халык күңелендә хаклаган өчен рәхмәт әйтәләр. Һәм шулай ук мин ошында сыгып заманында бына был эште башлаган вакытта Бөтә дөнья башкортлары курултайы башкарма комитеты рәисе булган Әхмәт агайга рәхмәт әйткәйлә. Шулай ук Юлай туган һиңә зур рәхмәт. Һәм һич үзебезнең хакимият башлыгы Әхәт Хызыр улына. Киләсәктә Алла бирһә, был бәйге дәвам итер, яңанан-яңа матур исемнәрне асар, йырсыларны күрһәтер дип ышангы килә. Зур рәхмәт. 30 яшьтән югары башкаручылар арасында еңүчеләрне бүләкләү өчен сәхнәгә жюри рәисе Әхмәт Мөхәммәтбәли улы Сөләймановты сакырабыз. Галин Фидан бүләкләнә. 3-нче дәрәҗә диплом. Икенче дәрәҗә дипломы менән Зилә Ярмөхәмәтова бүләкләнә. Гафури районы. Беренче дәрәҗә диплом менән Миңнур Исхаков бүләкләнә. Гафури районы. Афарин Миңнур агай. Безнең еңүчеләребездән йыр кабул итегез. Әнвәр Өмербаев башкаруында Гайса Ахун.
Әнуәр Умарбаев үшімәрәді. Афарин. Һәм икенче дәрәҗә дипломынан бүләкләнүче Зилә Ярмөхәмәтова йырлай. Саңды үҙәк халык йыры. Хөрмәтле тамашачылар, ниһаят бүгенге кисәбезнең иң тулкынландыргыс мәлдәре килеп йетте. Сәхнәбез түренә Гафури районы муниципаль район хакимияте башлыгы Әхәт Хызырулы Шәһиевты сакрабыз. Зәки Махмутов призына узгарылган бәйгедә 2010 елгы йыр бәйгеһендә гран-при яулаучы Гафури районыннан Рәмил Сайфуллин. Афарин. Рәмил Сайфуллин, Гафури районы. Рәмил Сайфуллин башкаруында йыр Алатау.
Рамил Сейфуллин. Ахадыр Худ, Ахад Хызырулы Шахидқа. Hürmetli tamaşaçılar, hürmetli aşı sahnelere sıkkan әлеге хәвәскәр артистлар, бетәгедәле ошондый сарага килгәнегез бер рәхмәт, катнашканыгыз өчен олы рәхмәтемне белдерәм. Һәм инде Әхмәт агай, Юлай агай, сезгә олы рәхмәтемне белдерәм. Ошын ерак араны якын итеп, ошо сарага безгә дә вакытыгызны бүлеп килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Әйтергә кирәк, бүген бик матур йырлар яңгыраны, балалар да йырланылар, карттар да йырланылар. Һәм инде күбе йырларны мәгънәле йырлар яңгыраны. Ул безнең Зәки агайыбызның яраткан йырлары, оның бер йырла мәгънәһе булмай торган, һәрберенә йырла мәгънәһе бар иде. Һәм инде без бүген ошо йырларны, ошонда конкурсантлар тыңлаган вакытта барыбер Зәки агайды искә төшерәбез. Аның бүдебез эргәбездә булган һәм мин уйлыйм инде ошо яңгыраган йырлар анда күңелен теге дөньяга шатландырадыр дип, Коръән аятлары барып биткән һәм ошо йырлар да барып битеп, аның күңелен шат кылган һәм инде аның урыны Аллаһ Тәгалә булып җәннәттә булган инде. Гафури йырлый, гафуридар йырларга тиеш, биергә тиеш һәм инде дөрләтеп, дөнья көтеп, матур дөнья көтеп эшләргә тиеш. Йырларга да эшләргә. Һәм инде тагы бер рәхмәтемне белдерәм күрше районнарга килгән артистларга, аларның җитәкчеләренә, ошо безнең районыбызның конкурсына килеп катнашканыгыз өчен бик зур рәхмәт. Һәм без сезгә тагы ошо конкурста көтәбез. Килегез, катнашыгыз. Тормышыгыз һәр сак һездән йыр менән үрелеп барһын. Бүгенге бәйге шатлыгы күңел түрендә калһын. Салларын күкәл, баскан күрәтә үрәндәре, йөрәген башакканда еденем егәндәре, Гафури юллары, яшьлегем юллары, күнәй исек түләрен, едем егән буйларын. Гафури юллары, яшьлегем юллары, күнәй исек түләрен, едем егән буйларын. Кайда юк булды, ул егетләр ишеләр.
катнашучысы барлык йырчыларды да сәхнәгә чакырабыз. Dalların kukev, daştan kulekler ulenlerin, yüreğin maşakkanda yedim yegenlerin, Nakuri yılları, yaşlıgın yılları, Kuymen gitsek tülerin, yedim yegen boyların, Nakuri yılları, yaşlıgın yılları, Kuymen gitsek tülerin, yedim yegen boyların, Kuymen gitsek tülerin, yedim yegen boyların, Kuymen gitsek tülerin, yedim yegen boyların. Hürmetli tamашачылар, Йырмол менән тулы концертыбыздың адагына да еттек. Кадерле достар, 2010 ел йыр бәйгесендә катнашучыларга киләсәктә тагы да зуррак уңышлар, бүгенге тамашасына килгән барлык тамашачыларыбызга, килгән кунакларга именлек, һаулык, тыныс көндәр теләп хушлашабыз. Киләһе осрашканнарга тиклем. Һау булыгыз.